Әзірге вақытта бірінші каналының зур проекті башлана. Алтын Орда деген фильм. Меңа Зейнеп ролен берділер. Март озағында Марс студиясынан шылтыраттылар һәм мені пробаға шығырдылар. Менә мин үттім. Әзірге вақытта Қырымда һәм Мәскәүдә съемкалар башланды. Минем ролем Зейнеп. Ул бик шундай юмарт. Ул бик гади кеше. Ул һәрбер кешегә ярдәм итәчәк. Һәм бик кызыклы һәм минем халәтемә бик килешә. Йокым килә инде. Менә бүген мин Казанда, иртәгә мин Мәскәүгә очам Алла бирсә. Киләсе атнада мин булам Воронежда һәм Волгоградта, аннары Кырымга. Бүген Казанда кальянныйны ачтым мин. Үземнең бизнесым. Килегез, рәхим итегез. Минем бик күп теләгем бар. Шуңа күрә көчем дә бар. Витаминнар эчәм. Әни бер настойканы бирде. Шуңа күрә хәзер менә көз көннәре сез дә җылы киенегез, үзегезне саклагыз һәм тырышыгыз һәм бер нәрсәгә дә кайгырмагыз.